Телебезне саклау һәм үстерү эшендә дәүләт структуралар белән берлектә эш итүче иҗтимагый оешмаларының һәм аерым фидакарь затларыбызның да роле бик зур. Телләр комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырылучы Тел сагында сәхифәсенең чираттагысы шундый затларыбызның берсе турында. Тел сагында проекты кысаларында без татар җанлы ана телебез өчен көрәш алып баручы шәхесләрне дә күрсәтеп барабыз. Шундыйларның берсе Роэль Мәүлет улы Гытауллин. Белем җәүһәрләре әдәби марафон кебек проект исемнәрен күпләрегез ишетеп кенә түгел, катнашып та беләдер. Роэль Гытауллин ана телебезне интернет, социаль челтәрләр аша саклап калырга тырыша. Шулай итеп әдәби марафон оештырып җибәрә. Әлеге яңалык яшен тизлеге белән тарала. Катнашучылар саны 2000-нән артып китә. Кешеләр иң беренче чиратта китапны укып кына түгел, аннан кызыклы үзекләрне үзләренең аккаунтларында урнаштырып барырга. Анда инде әлбәттә хэштег белән әдәби марафон дигән хэштегны куеп, ягъни хэштегка басасың һәм бөтен әсәрләр чыга. Шул рәвешле менә бу китаплардагы иң кызыклы, иң файдалы шундый кызыктыра торган әсәрләрдән сыйфатлы татар клавиатурасы белән хәрефләрне бозмыйча язылган шундый контент у социаль челтәрләрдә туа башлады. Шулай итеп, Роэль әфәнде үз максатына ирешә. Кешедә татар телендә язылган китапларга карата мәхәббәт хисе уята. Соңрак әдәби сабан туйда оештырырга була. Әдәби марафончылар бер мәйданда җыелып әдәби көрәштә катнаша. Сәнгатьле итеп шигырь укыйлар, танылган язучылар белән аралашалар. Кыскасы, бер көнгә баштан аяк татар мөхитенә чумалар. Белем җәүһәрләре проекты исә татарча сайтлар белән бәйле. Дөнья күләм бәйге белем җәүһәрләре дип атала. 10 елдан бирле эшләп килә һәм без һәр ел сайын иң яхшы татар телендә эшләнгән сайтны яисә татар телле версиясендә булган сайтлар арасыннан хәзер инде мобиль кушымталар номинациясе бар. Социаль челтәрләрдә татар телендә алып барган төркемнәр берләшмәләрне без карыйбыз. Балаларда татар теленә кичкенәдән үк кызыксыну уятырга кирәк ди ул. Чөнки яшь буын безнең милләтебезнең киләчәген билгели. Шулай итеп, күңелем сәйләннәре проекты барлыкка килә. Балалар әти-әниләре яисә тәрбиячеләре, укытучылары язган шигырьләрне яисә әсәрләрдән үзекләрне укыйлар. Һәм шуны сәнгатьле итеп алар видеога язып җибәрәләр. Һәм әлбәттә бу шигырьләр, әсәрләр аларның инде видеолары белән бергә шушы китапка керә. Биредә татар телендә тапшырулар яздырыла. Әлеге бүлмәдә Белем радиосы урнашкан. Белем радиосы инде ике телдә эшләп килә, русча, татарча. Белем радиосында төрле темага кагылышлы тапшырулар яздырыла. Һәрбер тапшыруның үз алып баручысы бар. Безнең инде монда нәни балалар шулай яздыралар, шигырьләр укыйлар. Роэль Гытауллин үз проектлары аша тел сагында торучыларның берсе дисәк ялгыш булмас. Киләчәктә дә телебезне үстерү юнәлешендә берничә проект башларга ниятли. Белемле кеше башкаларга үрнәк ди Роэль әфәнде. Менә шундый тынгысыз, фидакарь затлар барында киләчәккә булган өмет сүнми әле. Динә Нәҗметдинова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.